الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلي тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без гарәп графикасы белән танышуыбызны һәм бөек Qur'ани Кәрим язылган телдә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'an китабын укый башларга һәм Qur'анның санап бетергесез бәрәкәтенә ирешергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: Qur'анны оста укучы янында илче фәрештәләр торыр. Ә кем инде Qur'анны тотлыгып, авырлык белән укыса, аңа икеләтә әҗр савап булыр. Бу хадис Имам Әл-Муслим хадисләр җыентыгыннан. Узган дәрестә без Хәмзә белән таныштык. Аның язылыш төрләре турында белдек һәм сүзләр эчендә укырга өйрәндек. Бүген без тоташтыргыч Хәмзәтул Васл турында сөйләшербез. Сез аны тактада күрәсез. Ул язуда кечкенә генә сад хәрефенең сүз башындагы формасын хәтерләтә. Хәмзәтул Васл укуда ике сүзне тоташтыру өчен хезмәт итә һәм үзе алар арасында укылмый. Әйдәгез мисалларга күз салыйк. Тактада ике сүздән торган сүз тезмә күрәсез. Беренче сүзгә карыйбыз. Иң элек б хәрефе килгән. Аның астында кәсрә хәрәкәсе. Икенче хәреф фәтхәле ра. Һәм өченчесе янә кәсрәле б. Өстәвенә аның өстендә тәшдид билгесе дә бар әле. Димәк, б икләтеп укыла. Сүзне тулысынча укыйк. Би рабби. Би рабби. Хәзер мисалдагы икенче сүзгә карыйбыз. Һәм күрәбез, беренче хәрефе Хәмзәтул Васл. Әлеге билге безгә бу ике сүз кушылып укылуын хәбәр итә. Хәмзәтул Васлдан соң лам хәрефе килгән. Ә аның өстендә сәкин. Димәк, без бу ике сүз арасында туктап тормыйбыз, ә кушып укыйбыз. Ягъни, беренче сүзне укуыбызны тәмамлаганда, икенче сүзнең беренче хәрефен ялгап китәбез. Би раббил. Би раббил. Лам хәрефеннән соң икенче сүздә фәтхәле фә хәрефе килгән. Аннан соң янә лам. Ул да фәтхә белән. Ә азактан сәкенле каф. Әйдәгез, әлеге ике сүзне бергә Хәмзәтул Васл кагыйдәсен кулланып укып карыйк. Би раббил фәләқ. Би раббил фәләқ. Би раббил фәләқ. Ә хәзер икенче мисалга күз салыйк. Беренче хәреф вау хәрефе. Аның өстендә фәтхә. Шуннан соң без Хәмзәтул Васлны күрәбез. Димәк, вау монда киләсе сүз белән кушылып укыла. Хәмзәтул Васлдан соң сәкенле нун хәрефе. Аннан фәтхәле һә. Ә соңыннан сәкенле ра хәрефләре тора. Сүзне тулысынча укыйк.
وانحر وانحر وانحر. Тагын бер мисалга мөрәҗәгать итик. Беренче хәреф фәтха белән килгән вау. Икенчесе безгә инде таныш булган хамзатул васл. Аннан соң сәкенле ләм. Димәк, вау һәм ләм хәрефләре кушылып, иҗек вәл дип укылачак. Алга таба айн хәрефе, ул фәтха белән килгән. Киләсе хәреф сад, өстендә сәкен һәм соңгысы кәсрәле ра. Мисалны тулысынча укыйк. Вәл асри вәл асри вәл асри. Гади генә әйткәндә, хамзатул васл кергән сүзләрдә без әлифне төшереп калдырып, аннан соң килгән хәрефне укуга күчәбез. Әйдәгез, тагын берничә мисалга күз салыйк. Әүвәлге хәреф б. Астында кәсрә тора. Аннан соң шундук хамзатул васл ялганып килә. Димәк, без аны укымыйча сәкенле ләм хәрефенә күчәбез. Ләмнән соң х хәрефе тора. Аның өстендә фәтха. Азактан кәсрәле каф хәрефен күрәбез. Һәм өстендә тәштит тә бар. Димәк, каф монда икеләтеп укылачак. Әйдәгез, сүзне тулысынча укып карыйк. Бил хаққи бил хаққи бил хаққи. Әгәр җөмлә яки гыйбарә хамзатул васлдан башлана икән, ул төшеп калмый, укыла. Әйдәгез, мисалда аңлатам. Тактада без укырга тиешле бер генә сүз килгән. Һәм аның беренче хәрефе хамзатул васл. Ләкин хамзаны нинди хәрәкә белән укырга тиешлегебезне кайдан белергә? Моның өчен махсус кагыйдә бар. Без сүзнең өченче хәрефенә карыйбыз. Әгәр өченче хәреф фәтха яки кәсрә хәрәкәләре белән килсә, хамза кәсрә белән укылачак. Әлеге сүзнең өченче хәрефе мим. Ул фәтха белән килгән. Димәк, хамза кәсрә белән укылачак. Иъмәл иъмәл. Әйдәгез, киләсе мисалны алыйк. Беренче хәрефебез хамзатул васл. Аның нинди хәрәкә белән укырга икәнлеген белер өчен өченче хәрефнең хәрәкәсенә карыйбыз. Монда өченче хәреф фә. Аның өстендә фәтха хәрәкәсе. Димәк, хамза кәсрә белән укылачак. Исфах исфах исфах. Тагын бер мисалны карыйк. Монда да беренче хәреф хамзатул васл. Нинди хәрәкә белән укылачагын әлегә белмибез. Икенче хәреф сәкенле ра. Өченчесе кәсрәле җим. Һәм соңгысы сәкен белән килгән айн. Кагыйдә буенча безгә өченче хәрефнең хәрәкәсе кирәк. Ул җим астындагы кәсрә. Әгәр өченче хәреф фәтха яки кәсрә белән килә икән, хамза кәсрә белән укылачак дидек. Димәк, сүз ирҗи' дип яңгыраячак. Ирҗи' ирҗи'. Әгәр дә инде сүзнең өченче хәрефе даммәле булса, хамза да дамма белән укылачак. Тактадагы сүзгә карагыз.
birinchi harfi hamzatul wasl. Üçüncü harf dammali kaf. Demek, әлегенә яңгыраган кагыйдәдән чыгып, хамзатул васлны да дамма белән укыйбыз. Әйдәгез сүзне тулаем укып карыйк. Уз-кур. Уз-кур. Әгәр хамза әл билгелелек артикленең бер өлеше булып тора икән, ул фәтха белән укылачак. Әйдәгез бу очракны да мисал эчендә карап үтик. Күрәбез, сүз хамзатул васлдан башланган, аннан соң сәкенле лам хәрефе тора. Әлеге ике хәреф, әлиф белән лам, гарәп телендә билгелелек артикле дип аталган компонент тудыра. Ул әл дип укыла. Димәк, монда хамзатул васл фәтха белән укылачак. Артиклдан соң фәтхәле қаф хәрефе килгән. Аннан соң лам, ул да фәтхәле. Һәм соңыннан мим. Аның өстендә дамма. Әйдәгез сүзне тулысы белән укыйк. Әл қа ла му. Әл қаламу. Хамзатул васлның тагын бер үзенчәлеге бар. Ул үзенә кадәр килгән озын сузык авазларны гамәлдән чыгара. Әйдәгез мисалда карыйк. Беренче хәреф фә. Аның астында кәсрә. Икенче хәреф я. Ул хәрәкәсез. Димәк, башка очракта иҗекне сузып фи дип укыр идек. Ләкин әлеге озын сузык аваздан соң хамзатул васл килгәнгә күрә, без аны сузмыйбыз. Кыска итеп фи дип укыйбыз һәм шундук сәкенле лам хәрефенә күчәбез. Фил. Һәм сүз тезмәнең калган өлешен гадәттәгечә укыйбыз. У қа ди. Фил уқади. Фил уқади. Димәк, тагын бер кат кабатлыйм, сүздә хамзатул васл килгәнгә күрә, аңа кадәр торган озын сузык аваз кыска итеп укыла. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, бүген без хамзатул васл билгесе белән таныштык. Аны гарәп сүзләре эчендә дөрес итеп укырга өйрәндек. Һәм аның белән бәйле кагыйдәләрне истә калдырырга тырыштык. Буларны онытмас өчен тагын берничә кат үзегезгә кабатлап чыгарга киңәш итәбез. Киләсе очрашуларга кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.